Оксик. Душнила шикелле инде. Бараш кет. Несе дейді? Лейләнің де душнила дедік. Әмінда бір дұрыс түгіл жауап бар. Мин бит башым эшлеп. Лейле, сенің ішінде 55 яшты қатын қызы яшап ятмаймын анда. Сен жершілерден ланды шығма жаным көбірек үшіма? Мен оны шылай деп ойлаған едім. Ландыш, біздің ойынымызды біз алар. Ришат бастыны басты, қоя, парты тапшырыңда. Ишетмим. Ишетмейм, мен Ришат болғанда бара, Ришатны ғына ишетем. Хайырлы күн, құрметлі оқушылар. Узған дәрістен соң ял етіп, өткен материалларны қабатлағансыздар deyip шанып қалабыз. Сәлем, дуслар, бұл парты тапшыруы. Хам аның алып барышылары мен Айдан Мухин, хам менің әнем Гүлназ Сафарова. Парты тапшыруы, башлайбыз. Тапшыруда йолдызлар балалары белән мәктәп программасын һәм башка өлкәләргә караган сорауларны белүдә ярыша. Хам біз кім ақыллырақ, олылармы яйса балалармы деген сұрауға жауап ізләшәкбіз. Җиңүче иң зур бүләк, түгелрәге 5 алачак. Hər dəristə bizning tanılğan kişilər, tanılğan artistlər özlərinin balaları bilə kilə. Tanış bulığız deyib onu tanıştırıb turu kirək mikən. Tataristanın həm Başqırtistanın at qazanğan artisti benim dostum Landış Nigmətcanova. Landış, sələm. Sen misiniz? Hem onun kızı Leyla Taişova. Selam. Сәлем. Sələm. Сәлем. Biz birinci turunu başlayırız. Беренче турыбыз Нақия Зөлкарнәевна. Ким? Аптырама, барысы да бик гади. Бу бит режиссерның беренче укытучысының исеме. Бу турда катнашучыларыбыз мәктәп программасыннан алынган сорауларга җавап эзләячәк. Bir dürüst cevap, bir bal. Birinci deriz. Kızlar, matematika bulaşacak. Matematika. Kızlarının matematika bile ağırrak bulağı adet değil mi? Senin nişik Leyla? Ну, белмим дә инде ничек әйтергә. Лейланың математикадан 5-ле. İmi? Бишле түгел, 4-ле. Hoppana, aşıkla kırttık. Leyla sen bir kübrek icad kişisiymiş. Sen şiirler yadlıysan, söyleysen. Dürüst. Sanav yağından şakra ağırraktır, değil mi be? Senin nişik buldu Landış matematikadan? 4-ле, 5-ле, төрлечә. Белмим дә шулай. Менимчә Landış шундай категория оқучыларга карый ул. Укымаса да биреп бара торган. Хәзер онытыла инде ул барыбер ничектер без бит мәктәп программасыннан чыгып китмәкче булабыз, чыгып китеп булмый әле. Булар белән утырганыбыз юк, үзләре эшлиләр. Берсе белән дә дәрес хәзерләмисең? Белмәгәндә шуңа күрә гдз ачып була. Лейла. Шулай да кем дәресләр эшләгәндә, кайсы кем иде сиңа ярдәм итә? Күбрәк әти. Кем күбрәк ачулана? Син дәресләрне хәзерләмәдеңме ни әле дип? Әни. Landış исәм смидә шулай. Шундай. Шахматның периметры 24 сантиметр. Аның майданын табыгыз. Так, шахматның периметры майдан табыз. Шахмат. Опана, әзер. Сіз әйтесіз, блондинкалар, алар менә шулай хи-хи-хи дип көлеп кенә утыралар. Блондинкалар алар бер нәрсә белми. Блондинка ең беренче кыңгырау шалтыратты. Да, дөрес. Cevap dürüst. Sizde? Buna da cevap dürüst. Молодцы, kızlar. Leyla tut bir balını. Landış tut bir balını. Birge bir әліге тұрды. Sizge hatta 1 minut vaqtda kübrek buldu kebek tuyuldu, değil mi? Min Leyla için burşılğanım. Landış için mi burşılmadım? Ol şunduk yazar diye oyladım. Leyla bilir miken degenim, молодец Leyla. Kaçan öttünüz siz bana? 3-нче сыйныфта. Sen kaçıncı sınıfta? 5. Subhanallah, maşallah. Leyla 5. sınıfta okuyken. Балалар тиз үсә. Matematik bilen siz bik jingil gene utup gittiniz matematika dersin. Әйдәгез чираттагы дәрескә күчик. Good afternoon everybody. Let's begin. Аңлаугызча инглиз теле дәресе башланды. Ачабыз битләрне, ачабыз экранда сүзләрне һәм сүзләрнең тәрҗемәсен язырга кирәк. Монда яшелчәләр безнең, монда безнең җиләк, җимеш, тагы нәрсә бар? Тиз. Мин беләм, шулай Landış инглиз телен яхшы белә алам. Бит чит илдә безнең хәтта дус кызыбыз яши һәм алар инглиз телендә аралашалар. Шуларда проблема булмаячак. Менә
Leyla'da problema bulurmu yok mu? Leyla hazır bizning qiyar deb yazıp koydu. Cherry ol nerse bular Leyla? Şiya. Şiya dürüst. Точно. Кокос? Априкот? Молодец. Aynen tekşir. Leyla'yı şoldıratıp koyarga da unutmayın. Мында безнең булды. Pomidor, berengi, olma, eflisun, kişir, kıyar. Eflisun deyip şunu matır yazgan. Subhanallah maşallah. Әйдәгез Leyla'nın mine bu урында Leyla'nın tatar tilinin iskitkiş derecede kamil bilüğün әйтеп һәм асызыклап китtik әле. Ulan dışında sizin şunda zor өлешегез кергән. Bütün балагыз да татарчаны камил белә, татарча сөйләшә, татарча аралаша, татар мөхитендә тәрбияләнә. Аллаға шүкір. Ничек шулай эшләргә? Аңлат әйдә бүтән коллегаларыңа, башка артистларга, башка кешеләргә менә балам татар телен белми, балалар бакчасына бар да онытты дигән кешеләргә нәрсә әйтә аласың? Кеше өйрәтү түгел инде, без үзебез катып Бала тугачта татарча сөйләштек. Һәм әгәр дә инде урамнан киреп, ни дишеп, ботап, хәзер дә әле теге кайбер вакытны үзебездә ботап керә бит инде ул сүзләр. Керә, сүзләр. Барыбер төзәтәм. Шуңа күрә аларның аңа тагын өстәлеп татар мәктәбендә дә укый бит инде. Үзенең йогынтысын ясый. Аларның математикага хәтле дә татарча бит хәзер. Шуңа күрә татар теле, шуңа күрә әйбәттер инде дип уйлыйм. Барыбер өйдән килә инде татар теле белү. Шуңа күрә orange-ны әфлисун дип язган. Искиткеч елысларым килә. Кыяр, кукуруз, шие, кокос, абрикос. Ә монда бер дөрес түгел җавап бар. Мен яздым, төзәттем бит аны. Менә монда. Әйдәле укыйла калса? Carrot ул кишер була. Ә монда кәбестә дигән. Ай. Демәк, Лейла, син бу дәрестә җиңүче. Әни нишләп шатланасың син? Синең өчен шатланам. Кишер сине җиңдерде. Рәхмәт сиңа кишер, шуңа күрә мин сине бик яратам. Биредә без катнашучыларга төрле җыр крашлары, ягъни кумирлары башкарган җырларны куярбыз. Ике җыр бер юлы уйналачак. Аларга нинди җырлар икәнен аңларга кирәк. Бер дөрес җыр 1 бал китерә. Монда әни. Әни, тыныч дисең син Лейла. Син беләсеңме? Юк. Син белмәйсең киресенчә. Әйтегез, карыйбыз. Монда без куша алабыз, беләсезме? Рус эстрадасы белән татар эстрадасын куша алабыз. Куша алабыз чит ил эстрадасы белән татар эстрадасы, мәсәлән. Без ярдәм итәргә тырышабыз, Әйе инде. Әйдәгез, башлыйбыз. Краш. Асаф Валиев эксиз матур кызы. Әйе. Һәм Сигма бой. Ну, мен ул кызның исемен белмәйм инде, гафу. Юк. Мин дә белмәс идем, ләкин менә монда язылган аның исеме. Син беләсеңме? Беләсең? Белсәм без сиңа сразу 2 бал бирәбез. Айт. 2 бал бирәбез. Анда бер кызмы, 2 кызмы, 3 кызмы анда? 2. Бинго, 2 кыз, аха. Алар сиңа ашыйлармы? Юк. Сен Асабалиев күбрәк ошыймы? Юк. Асабалиев ташламый. Так, сен җырчылардан Ланда Шигмаҗанов күбрәк ошыймы? Әйе. Мин аны шулай дип уйлаган идем, так. Тагын җырчылардан кем ошый сиңа, татар җырчыларыннан? Ришат Тухватуллин. Так. Тагын? Римма Ибрагимова. Әйе, искиткеч. Фарита Ишуташидыр әле. Әйе. Кем аларның исемнәрен әйтә алмыйсың, әйме? Бетси? Бетси? Әйе. Бетси, беләдерме сені? Юк. Юк инде белмәй уларны. Мария Янковскаяны? Әйе, ансын. Мен аны Мария Янковскага мен аны білейдім, мен оның исемен ұнытам гел. Сұрайлар, кім жырлай аны деп. Мен оқимын аны. Ләкин барбір есте қалдырамын. Әйдәгез, икенче җырны тыңлыйбыз. Ну, синең яраткан җырчы. Ришат Тухватуллин? Молодец! Икенче җыр? Онда икенче җыр да бар. Әйе. Ишетмим. Ишетмим мин Ришат булганда бара Ришатны гына ишетәм дигән. Юк, мен бөтенләй әни җавап биргәндә дә бер генә ишеттем. Юк, мен хәзер Беренчесендә, әйме? Сен нинди җырны ишеттең?
Ну шо, Сигма бойны. сіз матур қызлар. Сигма бойны ишетмедің? Бір гіне жырны ишетем мен. Сен бірге құлақ ишетеш, что ли? Жоқ. Ишетілмей. Шаярам, Лейла. Ой, шаярам. Так, әйде тағы Лейла үшін қоябыз, тағын бір. Тыңлай. Көресің бе, көресің? Әне. Міне. Қазақстан наших детей. Естественно. Рахмет. Просто мында Ришат біраз баса, бастыны. Баса, ишітіп бітіріп болмайды. Ришат бастыны басты, қоя, парт тапшырғанда. Тауышы. Ну? Болмай бұл. Әйдегі зойырын Басты деп тыңлап айтырсың. қарайық. Басты деп айтырмын, яры. Басты деп айтырсың, еме, Лейла? Сен білесің бе жұрны? Әйе. Міне, қазір аңлайым. Біз уже әзірленген, не болады. Қанымызды ғадет тұшылатып жүрділер тұтынышып. Так, басты. Ну, Ришатны білдің, давай сеңа берейін, тортып қойық. Тіге қойыр уақытын yoqшы оқушыларға білген әзірі торталар бі. Үшінші, жырға көшеміз. Мен оны ишітмейшекмін. Тыңлап қара сен, тыңлап қара, кеттік. Мен соңғысы іштім, ол Марат Ярулин тұқыран. Аха. Сен тұқыран іштің мі мұнда? Жоқ, мен біріншісін ишітті, Так. ләкин ол жырны бит башқа жашы башқара. Аха. Тауышы. Икенші. Бұл тауыш білән кім жырлайсың? Әйдегі тағын бір тапқыр тыңлап қарайық, бұл жолы аңлашылашақ. Меха, тұқыранны іштетер. Тұқыранны іштем. Ну, тұқыранны шеттік енді. Әйе. Тұқыран. Біріншісі нәрсе? Біріншісі бик трендлі жыр. Бик трендлі, сол тұқыран стилінде рәгенді. Бұсы тұқыран деп жырлы, тегілері тоже бір хайуан білән, жануар білән бәйлі. Ике бірге отырамыз біз, қоңғыз білән. Әйе? Қыңғыз білен мұнша да татаршасы. Әйе. Орысшасы? Орысшасы. Сидим с бобром за столом. Әйе. Қоңғыз дегеш үк аңлады Лейла. Демек, бұл дәрісте Лейла алды үстінлікні, ләкин келесі тұрда, келесі дәрісте барысы да өзгерге мүмкін. Үшінші тур скуф. Нәрсе? Сүзләр күрәсіз, уйлайсыз, фикірлейсіз. Экранда бірнеше категория шыға. Әрбір категория астында сленг қошырылған. Қатнашушыларға бары тек аны аңлатып берерге керек. Һәм дұрыс аңлатма бір бал кетірә. Біздің экранда бірнеше категория шықты, һәм сіз шуннан бір сөзіне аңлатырға тиеш боласыз. Барысы аңлашылы? Лейла, сенен башлаймыз ма? Әйдәгіз. Нәрсе сөйлейсің? Татарша сүзләр. Татарша сөзлер, әлбәттә Лейланың башкача булырга мөмкин түгел. Лышма. Аңлатмасын әйтеп бирергә кирәк. Лышма. Ну, махсус гына да әйтсәң була, лыш. Білмейм. Әлісі білесің? Тугта. Ладно, әлегә әйтмә, лыш. Менә син мәсәлән, син шулай сүккәннәр юкмы? Килеп керәсең урамнан һәм сиңа әнең әйтә, "Кая йөрдең? Лыш булгансың син" ди. Ну, шыланған. Әйе, исіңә түштіме? Яңғырда кересің, мәселен, ейсе... Мен ашылай әйтмейлер еді. Әйтмейлер еме? Сен қойын алыса исіңә түшірдің? Ну, бұлай көз алдыма рәсім келді. Сен білмейм, ол космостардан келедір енді ол рәсімлер. Фәрин, лышма, ол югішләнген, шыланған. Ол сөзіне сирек тұтабыз, шуңа көре ол... Білмеймі? Білейін оланы. Мына бет исіне түшірді. Исіне түшірді. Аландыр? Анысы менде жоқ мен енді қазір. Жоқ. Анысы. Бітті. Қар бір категорияда бір гіне сөз. Әйдемі мұны ал? Жоқ, аны мен алам, аны мен алам. 90-шы жыллар сіліңгі біздің еш шақ.
Ну, 90-нчы Лейла белмәс инде, шуңа күрә мин 90. Юк, ан Лейла белмичек, ләкин син беләчәксең. Шуңа күрә мин 90-нчы елларын алып карыйм әле. Әйдә. Белсәм. Шкет. Шкет. Әйе. Ул ниндидер аңлатма, теге шкет кичкенә кеше түгелме? Шулай. Кичкенә әйтәләр бит әле. Син әле шкет бар Әйе. дип Кичкенә булды малай. Әйе. Бар әле шкет. Нан җирмә дип әйе. Шулмы? Дөрес әйе. Шунда җиңел барабыз без бүген. Әйе, ну сүзләре дә бүген җиңелрәк. Нәрсә ул? Аббревиатура. Аббревиатура ул хәрефләр, сүзләрне кыскарталар да бош хәрефләрен генә язалар. Ну, менә ДПС кебек. Мәсәлән. ДПС мәсәлән. Ләйлә сайла бүгенге көн сленгымы, яисә аббревиатурамы? Бүгенге көн слангыдыр инде. Әйдә ашабыз. Токсик. Ну, шун душнила шикелле инде. Душнила. Аңлат, безгә душнила нәрсә икән? Токсик душнила шикелле. Токсик кем ул? Ну, который всегда душнит. Душнит ул нәрсә? Менә хәзерге заман балалары бер сленгны икенче сленг сүз белән аңлаталар. Токсик это душнила. Дөрес әйтә ул. Токсик душнила ул икесе. Ну, шулай бит инде. Шулай, әйе. Санала. Юк, саналмый. Монда безгә аңлатып бирә кирәк. Кем соң ул? Менә хәзер экраннар каршында утыручы, мәсәлән, Махира апа утыра. Нәрсә диде? Ләйлә нинди душнила диде? Кем ул душнила диде? Кем ул токсик? Токсик. Токсик. Кем ул? Ну, типа, гел, мәсәлән, кемдер нәрсәдер эшләсә, аңа ул гел ошамый. Әйе. Гел дөрес яклы, бөтен Әйе. кешене сдает. Типа душнит инде шулай. Әйе. Әйе. Димәк, токсик ул, әгәр дә без татарча иттереп әйтсәк, негатив аралашуда, гел кирегә сукалаучы шундый авыр кешене токсик диләр. Әйе. Әйе. Менә кемнәр белми, без сезгә дә бүген аңлаттык. Аббревиатурага. Ачабызмы? Ну? ГИБДД инде. Әйе. Кыскача әйткәндә, полиция юлда тора торган. Әйе. Тикшерә торган. Аны Әйе. әйтергә кирәкме ни? Г. Бу русча варианты. Генеральный бәлки. Юк. Нинди була? Городская- Государственная Государственная инспекция безопасности дорожного движения. дорожного движения. Саныйбызмы ул Алай хәбәр бар? тиртеге. Әйе. Алай тиртеге. Саныйбыз диләр. Бүтән команда саныйбызмы? Операторны сораган. Ой, Саныйбызмы? рәхмәт. Считаеммы? Дамы? Да диген. Да диген. Бер булды, бер бал. Ой, монда баллар, токсиклар белән баллар бөтенләй бер буталды. Безнең айдан монда санап баручы. Мин күп сөйләшүче айдан санап баручы, ничә? Әйе, димәк безнең хәзерге баллар ул 7-гә 5 һәм Ләйлә җиңеп бара. Ләйлә. Син җиңеп барасың, ләкин барысы да үзгәрергә мөмкин, чөнки алда безнең чираттагы тур, чираттагы дәрес. 4-нче тур трендтан калышма. Катнашучының һәрберсенә тартма тәкъдим ителә. Аларда бүгенге көндә яисә үткән заманда актив кулланылган җайланмалар качырылган. Катнашучылар алар ярдәмендә без кушкан җәзаны үтәргә тиеш. Катнашучылар күпме балл тели, шуның кадәр сорыйлар. Әмма инде җәзаны үти алмыйлар икән, әлеге баллар моңа кадәр җыелган гомум исәптән тартып алыначак. Сез бу турда күпме баллны телисез, шуның хәтлене сорый аласыз. Әйе, Ләйлә. Уйлап куйдыңмы? Күпме сорый инде уйлап куйдың? 2-не яисә миллионны. Вот син дә аерма, 2-не яисә миллионны. Әйдә 3-не. Юк, без беләс нәрсә әйтми калдырдык. Ул баллар саны сезнең, менә сез җыйган баллардан артып китәргә тиеш түгел. Менә син гомум баллы күпме әле Ләйләнеке? 7. 7. 7-дән артырга тиеш түгел. Эй. Һәм әгәр дә син дөрес җавап бирмәсәң, Синең бар балларың алыначак. шундый сөйнеп әйттең. Ой. Ярар. Әйдә, ничә балл бирәсең? 2. 2 балл. Ягъни, син дөрес җавап бирсәң, сиңа 2 балл өстәләчәк. Ялгырсаң 2 баллны алачакбыз. Аңладың, Әйе, әйеме? мин аңладым. Мин 5-не сорап карыйм. 5-не сорап карыйсың. Әйе. 5 баллдан баш тартырга әзер син. Алай булай була калса. Әзер, барысы да минем кызым өчен бит. Ай, туктагыз әле, мин алайса 3-не сорыйм. Булай. Так.
Бишне, ой, үшне. Бишне. Атын кызы шулай инде ул теге саннар күргәч без югалып калабыз, күзләр йөгерә башлый. Аң безнең шулай әзрәк буташтык. Төгәл җавап, ул минем 3. 3. Төгәл җавап 5, төгәл җавап 3. Әйе. Һәм беренче булып тартманы Лейлә аша. Лейлә. Анда беләсең нәрсә? Нәрсә? Юк инде. Нәрсә бу? Резинка. Так, ал син аны. Так. Ал, тартып ал. Штан резинкасы түгел, курыкма, теге алайым микән. Бер таза гына абыеңның штан резинкасы. Әйе. Бу нәрсә? Бу безнең резинка узган заманның менә шундый уены. Һәм син әйтергә тиеш буласың, аның белән менә ничек уйнарга. Әйдәле, мин сиңа булыша алам. Кил монда, чык монда. Мин дә кирәкме? Әйдә, син дә кил әйдә. Әйдә. Юк, Айдан бер якка басадыр, юкмы? Әйдә, син Әйдә. бас. Әйе. Син Менә былай тотар. Син беләсең бу уенны? Юк. Син беләсең бу уенны? Әйе. Миңа нишләргә? Мин белмим. Менә сез менә монда Әйе. резинкага кагылмыйча гына Әйе. монда бу якка утырырга тиешсез. Юк. Ландыш, безнең уенныбызны бозалар. Юк. Син дә белмисең? Юк, син белмисең. Сез бу уенны уйнамыйсыз мәктәптә? Юк. Әйдә күрсәтәбез, киегез аякларыгызны. Туктагыз. Әйдә. Әйдәгез без бас. Әйдә күрсәтәбез. Юк, кирәкми. Мә, ки аягыңа. Ничек булаймы? Әйдә Лейлә, ки шулай иттереп. Син дә ки. Әйе, аннар күтәрергә кирәк аны шулай. Күтәрергә кирәк. Күтәрергә, әйе, һәм күтәргән саен. Мастер-класс Гөлнар Сәфәрова һәм Ландыш Нигъмәтҗановадан. Киттек. Сикерәләр. Без элек сикерәдек. Мин сикерә алмыйм инде хәзер, чөнки минем микрофоннар төшә. Раз. Әйе. Бу шундый уен. Әле булай сикерәсең. Аннан соң икенче уровень күтәрелә. Әйе, Менә менә булай. күтәрелә. Әйе, аны булай. Ой, монсы авыр. Ландыш монсы авыр бирелә. Әйе. Аннан соң менә бусы өченче. Юк, күтәрелә дип әйтте ул, син шуны. Әйе, әйткән өченчедер. идең. Менә монда сикерәдер дик бит. Син сикерә аласың. Безнең кызлар сикерә алалар, мин сикерә алмыйм. Мин монда җәмәгать. Менә анда хәзер сикерә алмыйбыз инде. Былай мин сикерәм, шалбар кисәм. Так, әйдәгез, туктагыз. Мин моны эшләргә тиешмен. Парты тапшыру өчен. Киттек. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рахмат. Все, миндә 3 балл. Резинка сикерү дип аталадыр бу. Лейлә, сезнең уен нинди иде? Мин уйлаган идем, мәсәлән, аларны тоталар да. Аха. Сез тотыгыз әле. Тотам. Менә булаймы? Әйе. Иң түбәнгә куйсак. Мәсәлән, резинкага тимичә үтәргә кирәгме? Аха. Шушы кеше үтә. Һәм ул күтәрелә. Аха. Аннар тагын күтәрелә. Ну безнекенә ошаган инде ул ничек? Ошаган, ләкин... Ну сезнеке пассив. Әйе. Үтәргә генә кирәк, безгә сикерергә кирәк. Бугазыңнан йөрәгең чыкканчы. Ну, ничә Тынычланып бетеп булмый, җәмәгать. Все, балны миңа бирәбез. Әйе. Бер нәрсә белмим, балны миңа бирәбез. Ландыш, ашабызмы? Ашабыз. Эх. Монда музыка була. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Забыла. Soco, vira, soco, bate, Мин беләм. soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Ландыш дөресен әйткәндә мин сиңа ярдәм итер идем. Ләкин мин моны шулай ук белмим нәрсә икәнен. Мин беләм, менә бу, син беләсеңме, Ләйлә? Ну, әйе. Ну, ялгышмасам, анда соку-соку, бачи-бачи. Соку-соку булай әйтәләр. Юмайдан, әйдә? Әйе. Соку-соку, бачи-бачи, соку-соку, вира-вира. Менә сез икегез бергә басып, Так. Йо-йо-йо, минем булып чыкмый. Юк, музыка куеп, эшләп карыйбыз. Әйдәгез, киттекме? Киттек. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, Все, мин уже бозылды. bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, vira.
Әфәрин. Демәк, кемдер аңламады, шулар өчен аңлатып китәбез. Менә бу музыкаль композицияга, бу җырга балалар аерым хәрәкәтләр уйлап чыгарганнар һәм бу трендка әйләнгән һәм бөтен дөнья балалармы инде мондаймы? Бөтен дөнья балалары менә бу хәрәкәтне ясыйлар бу җырны ишеткәндә. Айдан без дә ниләргә өйрәтәбез. Әйе. Анда шәйдә чык. Белмим, өйрәнә алырбызмы инде біз? Соку, бачи, соку, вира. Соку, бачи, бачи, вира. Әйдә хәзер музыкага эшләп карыйк. Айда. Soco, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, vira, vira. Soco, bate, vira, soco, bate, vira. Soco, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, vira, soco, bate, vira. Soco, vira, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, vira, vira. Soco, bate, vira. Ayarıma bizge tatар şanı koyurga. Nay, biz onu biz bilemiz. Biz onu. Так, әнигә Хәрәкәт. кушабызмы? Балакайым. Син ведущийга әйләндең ма? Yok, балакайым ул бу әнисе өчен борчылай, бию өчен дә борчылай. Әнигә бал кушабызмы ди? Син безнең карале, син безнең резинка турында әйтеп бирә алмадың. Ләкин әниеңә булыштың. Әнисе әйтеп бирә алмады. Әйдә бирмәгәле бер тапкыр. Әйдә бирмәк. Әйтсеннәр әле, ношар алып баручылар айдан белә Гөлназ ди. Әйдә без шундыйлар буламы? Бирмибез, бал бирмибез. Мин бит башым эшләмәй җидене куймадым. Чөнки менә җидене мин җиңелсәм, миннән җидене алырлар иде. Һәм син 0 белән калыр идең. Әйе, мин 0 белән калыр идем. Менә әни хәзер 0 белән калды, бөтен 5 балын куйгач. Чөнки Лондон шунда гел экстремаль, я булсын, я булмасын. Ул теге, ул 2 белән 1-2 дип утырга яратмый. Мә барысында да. Булса, булмаса. Менә шуңа күрә кай вакыт 1-2 дип утырга кирәк. Ләйлә, синең ишендә 55 яшьлек хатын-кыз яшәп ятмыймы анда, теге тәҗрибәле. Кай бер вакытны бар бугаймы? Кай вакыт ул кабына, кай вакыт сүнә. Ләйлә җиңде. Ләйлә чык монда. Чык безнең уртага, һәм сиңа бирәбез без менә шундый бүләк. Безнең бит тапшыруда теге 5 куеп кына кайтармыйбыз. Әйме 5 кызыкмы инде? Мәктәптә дә 5 аласың син. 5 белән бәйле ниндер әйберләр бирәбез менә. 5 литр су, пятерка машина, мәсәлән, анда 5 литр бал һәм башкасы. Сиңа менә 5 литр күрдеңме? Мин син яңа килеп бүген 100 тапкыр кулымны бирдем, әйме? Булай гына дип уйлыйсыңмы? Юк, менә. Юк, мин сиңа җиңү алып килдем. Хәзер инде безнең традиция буенча үзегезнең исемегезне парталарда яза аласыз. Бездә ярый. Әйе, бездә ярый. Куркып тормагыз әнә. Әбри-хәбри һич курыкмады, күрәсеңме? Ярты партада исеме. Шуңа күрә бетергәннәр дә. Мин дә шулай язам. Таңсулуда менәм дә курыкмаган. 5+ дип язган. О, Ләйлә. Ләйләдән соң бүтән кеше килә алмаячак, чөнки ул бүтән партага тутырып яза. Ләйлә дип. Ландыш, киләсе дәрескә өйрәнеп кил. Башыңны өйдә онытып килмә дип әйтәләр безгә вакытчылар. Дуслар, шушы югары нотада без сезнең белән сау булашабыз. Әйе, киләсе тапшыруда күрешербез, сез парта тапшыруын карагыз. Пока.